Республика янгындарды искәртү үдәге автомобильдер менән тәэмин ителде. Яңы барлыкка килгән хезмәткә 18 Нива машинаһы аскыстары тапшырылды. Янгындарды профилактикалау үдәге төбәк итәкчесе кушуы буенча 1 сентябрьдә оештырылды. Уга халыкты искәртү һәм шул рәвешле янгындарда һәлак булучылар санын кәметү бурысы йөкмәтелде. Үдәк хезмәткәрләре халыкта аңлату эшләре алып бару, йылылык һәм электр корамалдары төзеклеген тикшереп, тәкъдимдәр индерү менән шөгыльләнәсәк. Республикабызның башлыгы Ради Фәрит улы күрһәтмәһе нигезендә янгындарды профилактикалау үзәге төзелде. Был үзәктең хезмәткәрләре граждандарга электр корамалларының, мистәрдең төзүк булмау сорактарын васыклау һәм аларны бетерү өчен дә ярдәм күрсәтәсәк. Тагы да алар халык яшәгән урында янгын суын хәбәр итүче корамаллар кую өчен дә эшләсәктәр. Мобиль төркемдәр 18 биләмәне хезмәтләндерәсәк. Уларга республиканың барлык кала һәм райондары ингән. Бер зонага берничә муниципаль берәмек тура килә. Юл йөрү араһы күпкә алысая. Шуңа күрә автомобиль алыштыргыһыз ярдәм саты хезмәткәрләр. Безнең карамакта 3 район, Баймак, Хайбулазилай районы һәм дә Сибай калаһы. Зур районнар, Урманлы район, Яланлы, Хайбулай яктары, Ялан битендә авыллар бик күп, сельсоветтар бик күп һәрбер авылда. Шул вакытта ошо автомобильдә безгә бик нык ярдәм итәсәк. Чөнки безнең эшебез битендә иң мөһиме кеше хәвефсезлек турында әйткән, пожарларны әйткән.